Ege başlanıp gitti. Tamaşaçılar tağı da derrev edip alkışlıyorlar. Jamay, uyatasın ufanı. Senin energetikin, senin küşün, senin her bir jırının küşü köngül türlerine kirip oktarıp çıgara hem küş birer. Rahmet sana. Kızlar siz iş yapmada basıp durasız. Biyip. Firdevs'ta ikinci olmayı. Oturup karap olmayayım. Kızlar siz iş yapmada basıp durasız. Biz Firdevs Timayev'nin konsertine birge geldik. Энергетика тыям, бик фәһемле, матур концерт, мощный. Бу концертка мен бик дулкынланып килдем, чөнки көтүп алынган концерт, ел буе көттүк. Вау! Гомер үтәм. Нигә үтә? Yıllar artık yıl yumgağın süte. Будь шоке, сіздірмейші, қарсы сартла, кешіде, yaşatқалы. Мен қоса сенің тыныш қана өткен концертыңдай ол. Миннен тұра, ішкі кейфтен тұра, энергиядан тұра, бүтін нәрседен тұра. Менә шушылайтырып, шаулап, гүрләп концерт. Білесің, менә дұрысыңын айтам. Бүгін концерт менің үшін менә көңілім менә сытып өтті. Менә болады шындай күз яшлы өтті менә шындай. Ялгыз тұрна өтірді, мен ялгыз тұрнада жыладым. Бір жылағанайым яршалыда. Шойын шықтыр. Жылаған деген сөздегі көңіл жылады енді. Менә көзден ешлер ақты, лүген шықтыр. Ол қалетінің ұната алмаймын. Мен өзім нешке көңілі кіші. Тек мені сәхнеде тезгіне жылаты болмай. Чөнки мен бетінде өзім тамашашыны үндеймін. Кішілі болығыз, сынмағыз, сығылмағыз деп. Бүгін көңілім шоңқатлы мемшарды. Бүгін көңілім сәхне білмеймін, етемеймін. Тұрмышта Фирдус ижаттан башка нендей хәлләр сине чынлап та күңелеңне йомшарта? Соңгы тапкыр нәрсә өчен еладың син? Качан булды ул? Мин кай вакыт беләсезме, җыела да юлда үземне барганда, шо искәтчә дә теге инде авыр вакытлар, я инде әти белән бергә яшәгән матур мизгелләр. Шулай сагынып та җыйлыйм инде. Авыр вакытларны искәтчеп тә җыйлыйм. Деге андый вакытларымда була инде. Әгәр бигрәк тә үзем жолда барсам инде мен демәк не инде. Уйга батам инде, уйланам инде. Как раз. Тоқтап болғысылар. Хәзер бу футболканы бүтүнләй ки салмыйча да йокларсыз инде. Конечно, салмыйм да, даже юмыйм да. Теманың энергетикасы бит анда. Конечно, исләре. Менә бит шәп булды бу. Тимай, без сине яратабыз. Дуслар, дәртле бию, сикрүү, ашкыну, шашыну Фирдус Тимаевның концертларына хас күренеш. Әмма ләкин аз сызыклап әйтергә кирәк, аның концертларында нык итеп уйландыра торган, елата торган, тирән эчтәлекле, мәгънәле җырлар да бар. Шуның белән дә ул халыкка якын, шуның белән дә ул үзенең бүтән йөрәген биреп җырлау белән безнең күңелләрне яулап ала торган җырчыларның берсе.
Бүгүнкү күндө Фирус Тимаев ким белән очрашып, нәрсә әйтер ие? Мен өзімнің Татарстандағы президентіма Рустам Нұрғалиевичке қолын кісі бір рахмет айтырайын. Чөнки ул бигрәктә минем эшләремне, иҗатымны хөрмәт итә. Әгәр дә менә шундый возможность булса, шулай менә ничектер күрсәк инде Алла теләсә, рәхмәт сүзләрен әйтергә. Ни өчен яратасыз аны? Потому что он настоящий, он единственный такой. Мы его любим от души. Мы всегда ходим каждый год. Ел сайын шул концертка йөрибез. Фирдус, синең артыңда шундый көчле команда. Алар сиңа терәк, алар сиңа таяныч. Гомумән командага кешеләрне җыйганда, шундый талант ияләрен, нәрсәләргә син аерым басым ясыйсың? Кайсы сыйфатларына син аерым игътибар бирәсең? Ең беренче сүздә юк. Ул булырга тиеш үз эшендә профессионал. Үз эшен белеп эшләргә тиеш. Анардан тыш әле барыбер бит инде теге атналар буена чыгып киткәч, 24 сәгать без бергә характер дигән әйбер бар бит инде. Алар бер-берсе белән теге дуст булырга тиеш инде, талашып, теге сүзгә сүз килеп, бер-берсенә пычрак сүзләр әйтеп, монда ниндидер бер хавыз оештырырга тиеш түгел. Чөнки бар нәрсә дисәң дә арыла бит инде. Әзерәк монда бит инде менә үзегез күрәсез, монда 20-дән артык кеше әле кайберләр килмәгән. Бөтенесенең дә бер көнне кәйфе әйбәт була алмый. Шуңа күрә мин нәрсә әйтәсе килә шушы командама, чыннан да зур рәхмәт. Кайберләр инде 12 ел минем белән, кайберләр 6 ел, 5 ел, 3 ел менә яңа гына килгән егетләр, кызлар бар. Чыннан да шушы команда белән без бергә бүген беренче үткән Уфа халкына безнең инде зур рәхмәт әйтәсе килә. Шушы егетләрем, кызларым белән чыннан да бу концертны без шундый мотор, җылы эмоциялар белән, көчле эмоциялар белән җиңеп чыктык. Минем инде кызлар, егетләр, сезгә дә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Рәхмәт, сез бүген чыннан да нык күңелегезне биреп, чыннан да бүген шушында бүген сәхнәдә яшәдегез. Мин группага киләйтем, сәхнәдә яшәргә кирәк. Һәм инде группа исеменнән Уфага рәхмәт әйтәсе килә. Әйдәгез 3 разы ура, раз, два, 3. Ура! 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 Берсе бүләкләр алай гына түгел әле Норильск шәһәренә Сибайдан килгән хәтта кунаклар инде Фирдусны һәр даим бүләклиләр, үзләренең хисләрен белдерәсләр килә. Тямай, сине һәрбер тамашачы, син ничек тамашачыны яратасың, шулай ярата. Әнәм мен монда. Красавчик менің. Миңа да. Ой, рәхмәт. Менә сезгә күчтән әшәм. Рәхмәт. Родилась, люблю. Вот эту фотку повторим 17-го года. Это вы еще молодой были, только начинали. С тех времен люблю, просто обожаю все. Серьезно? Ну давай повторим. Давай ничек кысың. Безнең Тимаев өчен тиңдәр кеше юк. Ул бөтен беләсем нәрсә, төрле яклап, күңелле чагында, кайгылы чакында. Менә әле карап торасың, әймен, нинди җырдан җырласың килә. Нинди җырда матур итеп җырлый. Әймен, авыр чакта авыр итеп, күңелен төшермичә, күңелле җырларны күңелле җырлый. Бик зур рәхмәт аңа, бәхетле яшәсеннәр.
Firdus senin bir intervjularında benim işimde iki Firdus yaşı dedin sen. Менә шуның турында безнең Туган тел телеканалының сертификатын тапшыруның тамашачыларына әле әйтеп китә аласыңмы? Нинди ике Фирдус яши ул һәм кайсысы белән син ныграк дус, ныграк аралашасың? Birisi Күңелле Фирдус, birisi Уйшан Фирдус. Гел күңелле булып булмый бит инде үзем. Демәк, кайсы белән яшим? Уйшан, Җитди Фирдус белән яшим. Кендә план кыра торган Фирдус белән яшим. Demek bugün konser ötteyken bu anlatmay, min yıldız, min teke. Demek bizge ikinci olarak tağından olarak işlerge gerek. Lebinde şuna göre... Senin күңелеңдә күбрәк шул шатлыклы Фирдусмы, әллә уйга батып, бик шундый кайбер чакта төшенкелеккә китеп бара торган Фирдусмы? Düşünkelikке bir girişirge tırışmayayım. Uysанlık var, uysанlık, ciddilik. İrad bitinde ol her vakitte da uylarga teyиш, aldan plan kırıga teyиш. O bitinde gaylenin yüreği. Eğer de men gel sikirip gel jüler kebek kelip jersem alay bulmay bitinde. Jülerlikte jite tek mene urunu bilengine. Gadette men indi şol iki firde şol indi. Вы готовы? Руки поднимаем! И... Планнар дигәннән, гомумән менә киләчәктә 10 елдан соң үзеңне ничек итеп күз алдына китерәсең? Син аны миңа 10 ел элек бергәнең булса аны розы. Менә 10 ел үтте, менә мине дисең. Гомумән үзеңдә менә еллар үтә барган саен үзгәрешләр сизәсеңме? Соңгы ел мин нык үзгәрдем. Акыл кырдымсың, яшь барамысың, әллә соң шушы авырлыклар мине кирдән башыма теге сындырып, кирдән аякка бастырып, ничектер операция юллар үтелде битендә, бик күп арыюлар үтелде битендә. Әллә соң мин акыллыга әйләндемме? Менә ничектер тагында уверенность барлыкка килде миндә. Вот, шуңа күрә бүгенге көндә нинди генә киңәш белән киңәш сорап килсәләр дә, нинди генә темага сөйләшергә минем ничектер опытым бар дип әйтимсең инде. Бик күп ничектер менә киңәш сораучылар да бик күп инде, бик күп язалар менә сез нишләр идегез дип инде. Мөмкинме сезнең белән киңәшләшергәмәдем дип мисең, андый сораулар да күп. Шуңа күрә хәзер инде Фирдус ул акыл кергән Фирдус, җитди Фирдус, шул ук вакытта шаян Фирдус. Ничектер konsertda ул темаларны онытмыйм барыбер. Шул җүләрлек тә бар, дәртлек тә бар, мәзәк тегесе булса. Чөнки барыбер тамашачы бит инде шын Фирдусны карарга килә. Үзенә бер психотерапевтический сеанс алып кайтып китә. Роза теге аны миннән сорарга кирәк түгел инде. Аны мин үзем бәяп куя алмыйм. Аны син әйтергә тиеш. Менә син бит мине 10 ел элек белә идең, һәм син мине хәзер беләсең. Шуңа күрә шул менә бит инде монда менә карагыз әле монда нинди күп мәшәкатьләр, күп бүләкләр алып килгәннәр. Бу бит инде уш китмәле менә халыкның мәхәббәте, алкышларынан да мин җырлаганда ишетмим, халык күл чапканда мин ишетмим тавышны. Монда менә күз алдыгызда әйтерсез, менә монда 2 колонка, менә монда ничә монда 6 колонка тораймы. Ишетелми, о дип дигәннәр дә җирәк китереп бирә. Әле кайткача уйлап ятам, җирәк сикерә бит инде. Dostlar, bunda fayda, zalda, sahne ortunda бар жерде шундый кайфовая энергетика. Нәк Фирдуска тиң булган, нәк Фирдус кенә бирә алган, нәк Фирдус кенә булдыра алган. Шундый мощь, супер энергия, дуслар. Тямай!
кеше буларак Ләйсән авырманың белән эшләве. Бик кызу бит инде, күреп торабыз репетиция мизгелләрендә дә команданы былай гына тота, алай тотмаса булдырып та булмыйдыр мондай шәп концертларны. Ансын да әйтергә кирәк. Ничек димме Роза? Дөресен әйтергә кирәк. Сер дип кенә тапшырына бары тик дөресен генә сөйлибез. Дөресен генә әйткәндә, Фирдус русча әйтәм, нык требовательный кеше, бик эмоциональный кеше. Шуңа күрә без аның җаена сыпырып кына торабыз. Чөнки ул сәнгать кешесе, творческий человек дип әйтик. Аңа моны каждая мелочь очень на него сильно действует. Поэтому без аны расстраивать итмәскә тырышабыз, матур итеп, аңлашып бер-беребезне, төрле чаклар була, талашкан чаклар да була. Ләкин без уртак телне табып, матур итеп 10 ел рәттән эшләп киләбез. Әлхәмдүлилләх. Менә шушындый бер-берегезне аңлап, бер-берегезне куәтләп, бер-берегезгә кирәк чакта юл куя белеп яшәгәндә, эшләгәндә генә ул шушындый уңышларга ирешеп буладыр. Бу әлбәттә Фирдүснең уңышы һәм Башкортстандагы шушындый зур күләмле концертлары ул әлбәттә инде администраторның да булдыклылыгы һәм инде осталыгы аркасында. Шуңа күрә Ләйсән, рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Роза. Әле башкарган җырындагы сүзләрендәге кебек бүген без янабыз, без бүген киябез, без бүген кайныйбыз, без бүген шаулыйбыз. Без бүген рәхәтләнеп ял итәбез, даваланабыз. Тямайдагыча, Тямай, син безнеке һәм без сине яратабыз, сөябез. Монда инде минем бер туган энекәшем бар. Монда Альберт минем монда бит инде Фидаил менә минем энекәшем Рузаль менә нык шундай курыкмый торган шундай сакуллы кеше Азамат менә күп биюләрне безнең Азамат куя. Бик таныклы егет. Радикны бит минем мактадым бүген, бик таныклы егет, матур җырлар яза. Альберт минем инде ул ветеран гына түгел, ул чыннан да Альберт это Фирдус это Альберт, кая Альберт, шунда Фирдус, кая Фирдус, шунда Альберт. Монда инде менә концерт директоры Альбина менә 3нче ел без бергә эшлибез. Һәм инде 12 ел Башкирияда минем концертны организовать ул инде бик шундай акыллы, бик кишле кыз безнең менә Ләйсән Стәрле тамактан. Аның белән күргәннәр инде Ләйсән. Ал соғыш ветераннары, Булат группада төрле хәлләр. Кемнәр монда? Инсаф менә бик әйбәт, Айдар, Руслан инде тыныч кына. Менә Лиана бит инде 5нче ел эшләй, бик теге шундай энергичный кыз. Ландыш менә хәзер көл менә сәхнәдә дип кычкырып тора. Ирина безнең нечкә күңелле кызыбыз, ул менә ятим бала турында беренче концертлар башлангач менә рольгә кереп гел җылый. Анарга кереп без җылый идек. Менә шундай нечкә күңелле кыз инде. Әле менә яңа гына кергән менә безнең Аделя, Камила инде бик матур кызларыбыз. Группа әйбәт, Аллага шөкер. Чөнки аның җитәкчесе дә әйбәттер дип уйлыйм инде. Менә мин яшерен батырын түгел, Аллага шөкер, группаны тиешлечә көннә күпме кирәк шул хәтлем теге первый, второй ашатып торабыз, теге ашатабыз. Аллага шөкер, хәзер менә Уфа концертларыннан соң мин аларга барсына да бишә әйттем, уңышлы үтсә, мин аларга әйбәт кенә премиялар бирәм дидем. Чөнки әгәр дә шушы кызларның, егетләрнең кайфы бар икән, миңа ул тагында кайф бирә. Әлбәттә, миңа көч бирүче шушы группам һәм иң беренчесе минем гаиләм инде. Гаиләм бүген көндә минем теге күз яшьләре белән сатып калды. Хатыным яратканым Резидан, 2 улым Раян Кәрим. Әнидә шалтыратып алды, исән сау куйгыз концертларын дип, туганнар, дуслар инде. Менә Динар килде бит инде минем Уфадан, минем иң преданный дус, минем бит Уфада дуслар юк дисәм дә ялгышмам, ну син. Кызлардан син. Шуңа күрә Уфа Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте яусын, исәнлектә, саулыкта күрешергә насыйп булсын. Туган телгә рәхмәт әйтәсе килә. Бүгенге көндә үз үз урынын алган, үз аудиториясын алган, матур концертлар күрсәтәсез. Бер генә әзрәк эш пешеп тора.
Benim konsertler olmagaç ezrek yemin yok tuğan tilin şuna göre bizetle benim konsertlerini ko'rsatsangiz, benim konsertlerini ko'rsatsangiz sizning televideniye nabışım uğruna eğlenin. Потому что bugün kurdunuz, manda bir ostiska keldi bugün. Men sizni просто люблю и все. Обязательно обожаем Фирдус Ямаев! Ура! Firdus Yamayev'nin o'zine xos o'zinchalikli kuchli şovlab gurilab turgan energetiksa üstelib o'ziga kuzatib ketdingiz do'stlar. Nidishab komanda sahna bezalishi, o'tlar, yoqtiliqlar ham barchasi bu endi albatta uning xalqqa bo'lgan muhabbatin ishin yerine yetkazib, yildan yil olg'a tog'ida o'sirga umtilganini ko'rsatadi. Böyle gidiniz yakın kişilerimizge şişekler. Böyle gidiniz enilerimizge, kadınlarımızga, singillerimizge, kızlarımızga, kuşlarımızga. Böyle gidiniz şişekler. Jellemeniz vakitinizni, jellemeniz iktibarınızını. Balayda kadirsiz zamanda yaşayız. Bereketsiz zamanda yaşayız. Oşagan rizqimizning bereketi yok. Kiygan kiyimimizning harakati yok. Hazır bizning ko'ngillar to'lgan. Bizning eti eniga qarata hurmat ko'pdan yok. Biz ularning keyin kelamiz, ular bizning keyin keladi. Bizning oilaga ihtibar yok. Ayrılışırlar mana bundan. Biz balalarga oyuncak satıp alıp şu balalar bilen oynab o'tirga vaqt yok. Alarga tutturamiz telefon, kompüter. Alarga beramiz nyankalar, qarasınlar rahatlanib. Bizning tuğanning shibi ko'pdan izilib bora. Bizning hozir shin do'stlik yo'q. Hozir ko'rshi bilan ko'rshi iymon so'yishib talasha, so'gisha, bo'lisha. Bizda hozir ketdik. Nefsilikni tiymişa mal jiyamiz, iler sababız, kıymetli maşalarda yeriyiz. Şu iler içinde tuğanlar bilen jiyilishib, garmon tartıp, bir pişirgen rizikni idenge oturup aşarga vakit yok. Sanki 20 yıldan moda kirdi. Bir söz kirdi moda. Vakit yok diye. Tuğanım nik kulaka kelmişsin? Vakit yok. Nik şaltıratmışsın? Vakit yok. Siz Kamay degan isimni unutmamiz. Kamayning jırlarini bilamiz. Elmening yazasi jırlarim oldi. Jırisi jırlarim oldi. Siz meni bir kunga bermaysiz. Chunki men siz kuylagan artist. Yalğız turna bu jırnayni bilmegen Tatar Bashqirt milletinde yaşavchi kishi yo'qdir. Chunki bu ko'pmi kishiga yasharga, yangadan o'ylanib, yangadan turmushida yangi adımlar boshlashga yordam etgan jırlarning birisi. Yalğız turna bar xalq Firdus Yamayevga qo'shilib jırlay. Ufa men yalnız tugul. Benim yüreğimde yaratgan tomoshasim. Ufa sizmi? Ufa rahmet. Kim bugün Kamay'ın konsertine birden bir yaratgan, kadirli,
xatınları bilen kildi. Kollarınızı kütergizler. Kütergizler kollarınızı. Kim bugün yaratkan xatınları bilen kildi. Yigitler, xatınlarınızı kullarından tutup, dastoylandırıp basıgızlar. Kürsatınızlar, nindi matur, nindi pekitli parlar var iken. Kürsatınızlar, basıgız bas. Şaplağızlar xatınlarınızı, şaplağızlar. Übügüzler xatınlarınızı. Min seni yaratan deyip kışkırgızlar bir ikiş. Min sizi şırşırlıyım. Kayle kimuna. Yigitler. Әйе, халык чынлап та синен дәрт тә ала, әйме көч тә ала, ниндер дәресләр дә алып кайтып китә, уйлары үзгәреп кайтып китә, тормышка карашлары. Андыйлар бик күп. Мин үзем дә шахсан шундый синең тугры бер тамашачыларыңның берсе, ничә еллар дәврендә инде, әлхәмдүлилләх. Үзең син кемнең концертына барып көч алырга мөмкинсең, кемнең җырларын тыңлап син шулай күңелеңә якты хисләр аласың? Гомумән бармы синең үзеңнең шундый көч ала торган артистың, концертың, барып йөри торган җирләрең? Мен артистің концертіне баруға мүмкін, түркі кіші алыр үшін түгіл. Әгер де артист менен де кішілі түгіл екен, мен ардан кіші алырым. Синен көчлерәк артистлар әле бармысың эстрадада? Син өзің ничек уйлыйсың? Білесің, мен бұл сұрауға менен де кішілерек артист ол профессионал бұларак бар, мәселен, өзі тоғышы бойынша, мелизматикасы бойынша, өз ішінде. Энергия бойынша білмеймін. Әйтелмеймін, yok кетті әйтелмеймін. Мен бітпетін артистларда болған yok, но әйтелмеймін. Әгер де білмеймін, нешік бар мысың, Роза? Минем үз фикеремне, әгәр дә тамашачы шушы мезгилдә сораса, Роза Хайруна, үзең ничек уйлыйсың дип, мин юк дип әйтер. Мине дөрес аңласыннар, шундый да. Сәхнәгә чыксам, минем ничектер контроль югала. Минем все уже контроль югала, и мин китәм. Тегендә уже менә драйв китә, мин аны все уже киреп китәм шу адреналинга. И все, мин шушы адреналиннан уже кайфую дип әйттемсең. Син кайфуешь, һәм тамашачы шулай ук кайфует, шул синең энергетикаң астындаймы? Ә менә бу мөһим нәрсә. Беләм, безнең дәрәҗәле җырчылар бәлки хәзер утырырлар, сәхнәдә тәрбия булырга тиеш, безнең хәзер эстрада аска тәгәри дип. Бер даска тәгәри. Ничек тәрбия, ничек минем концертта, нинди тәрбиясе дип күрәсез. Нәрсә әйдәгез менә бер генә алайса нәрсә китерәм. Ник мин монда чыгып матнамат сүгендемме? Мин монда Бересine diye pişirak söz ettim mi, eşek ettim mi, men ora kişi kızıydım mı, çıkıp soğuşu kızıydım mı? Biz nerse ettik? Bizden çıkıp rahatlanıp, motor ittirip, tatarşa rahatlanıp, sikirip biydiler. Kemay baldağına, ayme. Siz güzeldir izleriz, yaşlar bugünkü günde nerseler tege isnilerde, nerseler tege işelerde, iyi şoşlar, nindir çit il müzikası, ulara onamidel, dangır, ittira. Bunda rahatlanıp, şart etip bitinese çıkıp yaşlarda, ilkenlerde Kemay baldağına sikirip biydiler, sanlı başka sikirip biydiler. Kişi çıkıp biyu, ol bir terbiyesizlikle kirmeyi. Nindir mezak siladım iken, nindir terbiyesizlik. Men nersem bunda sügündüm işte. Nöbetinde elbette men hazır bunda göz alacaklar, çıkam da taşap gitme yani. Eti canım beğerim tartı gülmek kaberin, ağır bit, aşk gözüne gitmek kaldırıp, taşlama eti, taşlama yani, niye öldün, niye gittin, no, edegiz şu jurnalistlikte indi bana, iyi olay etken, balay etken, sen ol kalık balayda tuygan anlardan. Ol kalık balayda tuygan, ol bir yalgız tırnada jiteminde, küp küz yaşı gördüm bir jırda. Firdus, бүгінгі концерт, менә син ничәмә меңнәр концерт куйган кеше буларак аерыламы башкалардан? Мен 12 yıl boyuna sahnede 3 tapkır yaladım. Вот üçüncüsü bir gün oldu, yalgız tırnada. Моның белән инде барсы да аңлашыла, дуслар.
Менә шулай хисленеп, бирелеп, үз җырларыңны җырлаганда шушы җырларның иштәлеген үзеңнең күз яшьләрең, үзеңнең хәрәкәтләрең, үзеңнең хисләрең белән генә биреп буладыр ул. Шундый артист кына, чын артист, халыкныкы буладыр ул, безнеке, Тямай. Кызлар, рәхәтме бүген концертта? Вообще красота! Биебез әйме рәхәтләнеп. Тямай супер әйме. Ае! Классно! Красавчик! Тямайның концерты 4 сәгатьтән артып китә, карамаса әле сандугачны гүрләтәбез, бийтәбез. Сайра сандугач, сайра безнең Фирдус. Мәңгегә бул безнең белән күпме көч, күпме энергетика бирәсең бит һәрбер тамашачыңа. Вау! Нәк кешегә кирәк драйв, шушы энергия, шушы көч, мәгънәле, эчтәлекле, шул ук вакытта дәртле җырларың белән син уятасың, син уйландырасың, син яшәртәсең, син яшнәтәсең. Шушындай булып кал, шушылай иҗат ит, син безгә нык кирәк. Син булганда без әле яшәячәкбез, дәртле итеп, күтәренке кәеф белән. Чөнки Иманым Камил синең җырларыңны тыңлап та әле кешеләр күпме көч ала, кәефләре күтәрелә. Ә концертларыңа килеп, алар бит күпме менә 1 еллык энергия алдык дип безгә тамашачылар үзләренең фикерләре белән уртаклаштылар. Шуңа күрә без син яратабыз, бүрек сәламәт бул, бүрек Аллаһ Тәгалә сине сакласын. Син булганда без әле Алла бирсә яшәячәкбез гөрләтеп. Фирдус Тямаев булды. Уфа люблю, рәхмәт.
birinchi kun konserti mingdan ortiq tomoshachi bugun albatta o'zine kuch quvvat to'pladi. Selamatlendi, yangardı, yaşardı, turmushqa qarashini o'zgartdi, yangi yaxshi yoqda fikrlar bilan qaytib ketdi. İmanim hamil dostlar, har bir tomoshachi o'zine bugun bek zo'r dars oldi, mung'landi. Chunki Firdusul mung'landiradi, biyitadi, jirlatadi, o'ylantiradi turgan kishi hamda jonlandira har bir ko'ngilni, har bir yurakni. Firdus Yamayev, Tatariston qozongan artisti, biz seni bek yaratamiz, ham rahmatlibiz bulganing uchun. Sen bizning millatimizga bek kerak. Tugan telekanalining sertifikatini topshiruvning avtori Hamala Borish Roza Xayrulina sizin bilan kelesi uchrashuvlarga teklim sog' bo'lasha. Kuchli bo'ling'iz, niq bo'ling'iz, energiyali bo'ling'iz. Paka paka.